Наше совещание проходит в условиях острого геополитического кризиса. Dünyada vaziyet katlaulu kala. Bu şartlarda il tübeklerinde iminlikni temin etü meselesi ayrışada aktual. Bugün avul jirinde halkının 4'ten birine yaşasa da onların iqtisat üsüşü azık tülük bilen temin etüge kirtken ülüşü zordi Nikolay Patrushev. Hem soňgy 5 yılda İdil boyu tübekler avullarında halk 350 bin kişiге kemegen. Наибольшее сокращение численности сельского населения Айрыша Башкортстан, Оренбург һәм Киров өлкәләрендә авыл халкы кимей, авылда яшәүчеләрнең тормыш шартлары, керемнәре дә шәһәрнекеннән калыша. Хезмәт хаклары икътисадтагы уртача суммадан 28%-ка кимрәк, ә эшсезлек дәрәҗәсе югарырак. Авыл табибы программасының күрсәткечләре үтәлмәгән, укытучылар җитми, мәктәпләрнең матди техник базасын начар, капиталь ремонт кирәк, мәдәният учаклары искерә. Николай Патрушев кимчелекләргә дә, казанышларда да туктала. в стране есть немало примеров, в том числе в Татарстане, Уңай мисаллар да күп. Шул исәптән Татарстанда авыл җирендәге бистәләр яңара, җитештерү урыннары барлыкка килә, инженерлык, социаль инфраструктура үсеште. Бу тәҗрибәне таратырга кирәк. Авыл җирлекләренең тотрыклы үсеше демографик хәлне яхшыртыр, авылдан китүчеләр кимер, ә агросәнәгать үсеше азык-төлек куркынычсызлыгын тулысынча тәэмин итәр дип ышанам. а за счет развития агрокомплекса укрепит продовольственную безопасность. 2020 елдан илдә авыл территорияләрен комплекслы үстерү программасы эшли. Анда бөтен төбәкләрдә катнаша. На федеральном уровне и в регионах проводится большая работа. Федераль дәрәҗәдә һәм төбәкләрдә эш алып барыла, әмма күрелгән чаралар әлегә көтелгән нәтиҗәне бирмәде. Айрым бер урында айрым бер проектны тормышка ашыру белән генә шикләнергә кирәкми. Авылда яшәүчеләр нигездә юлсызлыктан зарлана. Медицина хезмәтен күрсәтү дә шәһәрдәге кебек түгел. Исерткеч эчемлекләр суррогат продукциядә тискәре нәтиҗәсен бирә. Татарстанда халыкның 23% авыл җирендә яши. Соңгы 5 елда бу күрсәткеч кимемәгән. В 2020 году в республике удалось стабилизировать темпы снижения рождаемости благодаря сохранению социальных гарантий государства в отношении семей с детьми и новым мерам демографической политики. Их результатом стало увеличение доли численности родившихся в сельской местности. Авылда эш урыннарын булдыру, фермерларга грантлар аша ярдәм фаплар, мәдәният йортларын төзү, булар барысы да җир кешесенең яшәү шартларын яхшырту өчен башкарылган эшләр. Әлеге программаларга ихтыяҗ бар һәм алар дәвамлы булачак, ди Рөстәм Миңнеханов. Повышение качества жизни на селе проводится в рамках республиканских программ. Так, по прошлому году в республике было реализовано 44 программы на общую сумму 50 миллиардов рублей, из которых 7 миллиардов были направлены на строительство объектов на сельских территориях. Утырышта авылда ярлылыкны киметү, халыкның сәламәтлеген ныгыту, белем дәрәҗәсен күтәрү, яшәү шартларын яхшырту өчен төрле төбәкләрдә алып барылган эшләр каралды. Иң яхшы тәҗрибәләрне ил буенча кулланырга тәкъдим иттеләр. Гөлназ Сайфетдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы.